Сөмбел, менә хәзерге вакытта эстраданың бит инде үз нечкәлекләре бар, шулай бит. Менә ничек уйлыйсың? Иң беренче чиратта моң кирәкме, әллә инде бөтен әйберне акча хәл итәме? Авыр сорау дип әйтер идем. Бигрәк тә хәзер. Ләкин акчасыз җырын да алып булмый. Аның фонограммасын да ясап булмый. Җырын ясасаң, аны бит әле халыкка ишеттерәсе килә. Аның өчен шулай ук акча кирәк. Ләкин инде менә акча булып, инде синең бернинди талантың булмаса, бернинди анда Худайдан биргән шул талант булмаса инде бит әлбәттә алай да бернәрсә килеп чыкмаячак дип уйлыйм мин. Бәлки кыска вакытка гына килеп чыгарга мөмкин, ләкин ниндидер инде зур иҗат тормышы булыр дип белмим, алай булмый кебек инде. Бигрәк тә инде башлангыч этапта акча мәсьәләсе мөһимдер шулай. Бүгенге көндә менә акчасыз булмый. Әлбәттә әйтәм шуны 20 ел элек әле без ничектер барыбер ул вакытта да инде коммерцияга төзелгән иде ул эстрада, шоу бизнес. Ләкин барыбер нәрсәнедер әле без радиоларга да куялар иде, концертларга да чакыралар иде. Бүтән әзрәк мөнәсәбәтләр иде. Хәзер бит юк, андай бер юк. Әле генә кояш иде, хәзер кояш яңгыр ява, Гөлсә белән ничек әңгәмәне тәмамлап булмый әле монда. Әйе, менә соңгы сорау Сөмбел. Иң кыйммәтле костюмың кайсы костюмың? Һәм күпме тора? Мин шулай дип уйлыйм, костюмнар бик әллә ни кыйммәтле булырга тиеш түгел дип. Чөнки ниндидер арзанрак вариантлар да алар сәхнәдән бик кыйммәтле булып күренергә мөмкин. Минем 100 меңнән дә артык торган күлмәгем юк. Менә 100 меңгә якын берничә күлмәгем бар. Һәр вакытта да әйтәм ич, менә гел кыйммәтле күлмәкләр генә кияргә дип уйламыйм мин. Төп басымны җырларга ясыйбыз шулай. Ләкин юк, әлбәттә барысы стильле булырга тиеш. Аның өчен 200-300 мең тормаска да мөмкин. Мактану артык шулай бит. Сөмбел, бик зур рәхмәт. Без инде тамашачыларыбызга күп сәлам җиткерәбез. Сәлам.